Баландыш мәдәният йортында нинди генә чара үткәрелсә дә, оештыручылар кунакны көткән кебек, анда җыенучылар кунакка барган кебек әзерләнә. Бу юлы да хатын-кызлар бәйрәмен сәбәп итеп, гомер буе колхозда эшләгән, күп балалы һәм сәламәтлеге чикле балаларны тәрбияләүче әниләрне бер табын янына җыеп, хөрмәт кичәсе оештырылды. Кеше күңеле булсын өчен кайчак бер җылы караш та, ягымлы сүз дә җитә. Сәламәтлеге чикле балалар тәрбияләүче әниләр өчен бигрәк тә. Тормыш багач төрлесе була инде. Беребезнең дә тормыш аямый. Үземдә дә инвалид бала бар, икенче баламда. Аллага шөкер, бүген көндә бүтәне булмасын. Кыянлыклар бар инде. Барыбызда да бар инде. Әйе, тормышны һәркем үзенчә тарта. Бирегә җыелган әбиләр арасында хезмәт көнен таякка эшләгәннәр дә бар. Мин шушында туып үстем 1935 елда. Шуннан соң мен инде хәзер әзрәк читтә йөреп кайттым, сугыш вакытында бала карап. Аннан соң авылга 58 елда кайткан идем. Шул кайткан елда мине эләктерделәр фермага. Шуннан соң мен инде 85 елга хәтле мал карадым, пенсиягә чыкканчы. 6 бала үстердем. Авыл җирлеге башлыгы табын янына җыелган әниләр янында күбәләк кебек очып кына йөри. Башкача мөмкин дә түгел. Өлкәннәре заманында безгә шушындый җитеш тормыш булсын дип тир түккән булса, яшьрәкләре белән әле бергә авылыбыз киләчәге өчен эшлисе ди Рөстәм Мөхәммәтшин. Матур итеп эшлибез. Менә әйтеп китмичә булмый, ничә еллар менә без яңа еллар уздырып, республика күләмендә һәр елны беренче урыннарны икенче урынны алдык. Быел да шул конкурста катнашып матур итеп эшләдек. Күп эшләр башкарабыз, үзара салымнарга күп халык бик актив катнашып эшләр башкарыла. Федеральный программаларга менә күп эшләр эшләдек. Менә быел елда планда торабыз. Менә яңа үзебезнең бик ватан сугышында һәлак булган авылдашларыбызга яңа блиц эшләдек. Аны планлаштырабыз 9 майда матур итеп башларга. Авылда яшәү мөмкинлекләре чикле булса, кешенең бәйрәм итәргә күңел үсми ул. Өстәл тутырып килгәч, димәк, авылда тормыш әйбәт. Сәхнә түрендә дә бетерчек кебек балалар әле бии, әле җырлый, димәк, киләчәк тә өметле. Баландыш авыл җирлегенең даими хәйриячеләре әнә шундый матур бүләкләр дә тапшырды әниләргә. Нурания Сәйфетдинова җитәкләгән НОС фонды белән Баландыш авыл җирлеге күптәннән хезмәттәшлек итә. Әлеге бәйрәмне зурлап оештыру да алар тәкъдиме. Бу тәкъдимне район хакимияте башлыгы да күтәреп алган. Мин үзем күп балалы семьяда үскән кеше. Балаларның язмышларын, аларын тәрбияләү нәрсә икәнен беләм. Хәзер инде яшем 63-кә җитеп килсә дә инде конкрет бу авылга килгәндә Рөстәм Шәмсевали улын шушы авыл җирлеге җитәкчесе итеп куйганнан соң авылда эш уңай якка бик кискен һәм тиз үзгәрде. Бик зур эшләр алып баралар, елдан ел яңа ел программаларында утып грантлар алып эшлиләр. Зур суммалар шулай без алар шушы эшләрен күреп үзебезнең республика программасына керттек, президент программасында монда парк ясап куйдык. Һәм инде менә шушындай культура массовый мероприятиеләрендә бик әйбәт, зур югарылыкта уздыралар. Әниләрне НОС Хәйрия фондының Казанда оештырган чараларына да җибәрергә мөмкинлек табарга вәгъдә итте район башлыгы әлеге кичәдә. Бер күрешү бер гомер дип оештырылган бәйрәм кичәсенә килә алмаган хезмәт һәм тыл ветераннары да онытылып калмады. 14 яшемнән курыкмыйча сыер савырга кергән идем, пенсиягә чыкканчы шунда эшләдем ди Разия әби. Саулыклар телибез инде, җырларга тынычлык бирсен дип, балаларны сорыйбыз. Бар инде, сорарга анда. Сорыйсың, Ходай биреп кенә торсын, саулыкларыбызны да барымларга тынычлык бирсен. Бик рәхәт яшибез бит бүгенге көн, Аллага шөкер. Бер вакытта ташламыйлар. Авыл советы председателе Рөстәм Шәмсевалиевичка бик зур рәхмәтебезне белдерәбез алың коллективына. Һәрбер бәйрәмдә килеп котлап, шулай дип кайтып китәләр. Бүләкләр биреп. Салам алейкум. Салам алейкум. Мәрьям Гыйләҗева да яшьлек чорының авыр елларга туры килүен искә алды. Тормыш әйбәт Аллага шөкер. Кызларым бар, оныкларым, алар карыйлар. Олыласаң кешене, олыларлар үзеңне ди халкыбыз мәкале. Әнә шулай хөрмәтлиләр Баландыш авылында әниләрне. Мөршидә Җиһан, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.